Hayırlı erте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова. Бүгінгі шығарылышта Туган телләрне саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе Балтач районында зональ киңәшмә уздырды. 11-нче сыйныф укучылары рус теленнән бердәм дәүләт имтиханын тапшырды. Бу югары уку йортларына керү өчен мәҗбүри фәннәрнең берсе. Истәлекле фотосурәт Россия Үзәк банкы Зөя шәһәр утрауы рәсеме төшерелгән истәлекле тәңкәне чыгарды. Татарстан дәүләт советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов җитәкләгән туган телләрне саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе хәзер инде үзгәртелгән исем астында Балтач районында зональ киңәшмә уздырды. Бер еллык эшчәнлектән соң уңай якка үзгәреш бармы? Тулырак Айзилә Батырханов әзерләгән репортажда. Ел дәвамында Татарстанның төрле районнарында туган телне өйрәнү, саклау һәм үстерү тәҗрибәләрен өйрәнгәннән соң, Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе Кабат районнардагы эш тәҗрибәсен өйрәнә. Бу юлы таләпләр югары. Казан арты районнары арасында телләрне саклау һәм үстерүдә милли мәгариф өлкәсендәге эшчәнлеге белән Балтач төбәге таныштырды. Әлбәттә, алар бу эштә горурлана ала. Районга килеп керүгә хатасыз язылган татар телендәге элмә такталарын күреп, җирле халыкның да үз телебездә матур итеп, исәнмесез, исән-сау килеп җиттегезме дигән сүзләреннән соң күңел шатлана. Беренче тукталышыбыз Балтач районы Бербаш авылында урнашкан Ярдәм хәйрия фонды каршында балалар өчен пансионат. Биредә Татарстан районнарыннан, ут күршебез Башкортстаннан килгән балалар дини тәрбия ала. Хәзерге вакытта безнең 21 бала тәрбия ала монда пансионатта. Безнең инде максат монда инде дөрес шул әхлак тәрбия бирү. Алар инде иртә баштан мәктәптә укыйлар. Мәктәптән кайткач, аннары инде иешен эшлиләр, иешләрне эшләгәч, кичкә безнең инде шул дин дәресләре бара. Көн саен шул 2 сәгать көнгә. Көн тәртибе безнең шул. Югары уку йортларына кергәндә бернинди шикләр юк. Иң мөһиме, биредә алар иң мөкатдәс һәм дөрес тәрбия алалар дип бүлеште Җәлил хәзрәт Фазлыев. Пансионатта ислам дине нигезләре төштән соң укытыла. Ә инде төшкә кадәр бу балалар Бербаш авылы урта гомуми белем бирү мәктәбендә белем ала. Биредә рухи яктан нык, физик яктан сәламәт, яңа технологиялар заманында акыл белән эш итә белә торган көндәшлеккә сәләтле балалар тәрбиялиләр. Безнең мәктәптә бүгенге көндә 151 бала белем ала. Шушында Бербаш авылыннан 79, Алан авылыннан 31, Сәрдәгән авылыннан 17 бала, Балтач бистәсеннән 4 укучы килеп укый һәм пансионаттан 21 укучы белем ала. Төп юнәлеш инде безнең әхлак тәрбиясе, экологик тәрбия бирү һәм хезмәт тәрбиясе бирү безнең җәмгыятькә лаеклы шәхес китереп чыгару дип әйтим. Барыгыз да бер ата балалары булып та төрле төстә, төрле телле булуында барлык илем ияләре өчен Аллаһ Тәгаләнең кодрәтенә дәлилләр бар. Киләсе тукталыш Балтач үзәгендә Мәгърифәт мәркәзе. Биредә Мәгърифәт музее, милли хәзинә остаханәсе һәм мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен Әссәлам тәрбия үзәге урнашкан. 4 яшьлек сабыйның һәр барчабызга иман нуры теләвеннән күңелләрне эчкәрде. Ике дөнья бәхетемне вәгъдә иткән Фирдәүс җирендә ишрасып, син ашун шартын гамәлләрдән сакла. Амин, амин, амин раббил аламин. Бүгенге көндә Әссәлам тәрбия үзәгендә балалар 4 яшьтән 7 яшькә кадәр тәрбияләнәләр. Алар монда дин нигезләре, Коръәннәр ятлыйлар. Дин нигезләре өйрәнәләр, Коръән ятлыйлар, әйләнә-тирә белән танышалар һәм инде татарча, русча, инглизчә сөйләм телләрен үстерәләр. Милли тәрбия дини тәрбиядән айырып карау мөмкин түгел. Әлбәттә инде безнең балаларыбызны татар телендә, милли гореф-гадәтләре безгә нигезләнеп, дини тәрбия аларга биргә теләгән әти-әниләр Әссәлам тәрбия үзәгенә балаларын тапшыралар һәм инде монда әти-әниләр белән тыгыз элемтәдә балалар тәрбиясе белән шөгыльләнәбез.
Соңгы елларда безнең инде Мәгариф министрлыгы тарафыннан да шактый гына грантлар бирелә, туган телне үстерү. Үткән ел инде безнең белгәнегезчә туган телләр һәм милләтләр бердәмлеге елы булды. Шул кысаларында шактый гына грантлар алып, без инде тагын да шушы татар телен үстерүгә, татар телен байытырга инде акчалата грантлар отып, һәм алга таба да бу эштә инде уңышлы гына эшләрбез дип ышанып калам. Соңыннан Марат Әхмәтов Казан арты районнары башлыклары һәм районнардагы мәгариф бүлеге җитәкчеләре белән түгәрәк өстәл эшендә катнашты. Төп сорау телебезгә булган мөнәсәбәтне тагын да яхшырту. Марат Әхмәтов күп нәрсә җитәкчеләрдән тора дип искәртте. Бала 1нче сыйныфка барганда ук татар телле сыйныфларны сайласын өчен милли мәгариф бүлекләре әти-әниләр белән сөйләшү, аңлату эшен алып барырга тиеш дип искәртте ул. Безнең эшләребез бик күп. Инде әле комиссия төзелеп, ул үзенә инде эш табып, мөмкин булган аның вәкаләтенә кагылышлы мөмкин булган чараларны күрү әле ниндидер зур нәтиҗәләр бирде дип әйтерлек авыз тутырып сөйләшергә әле безнең сәбәп юк. Без һаман эзләнәбез. Без рухи бушлыкны тутыру мәсьәләсендә ниндидер чаралар эзлибез әлбәттә. Әмма ләкин безнең телебезнең язмышы мәсьәләсендә ниндидер бурылыш ясалу турында әйтергә иртә. Дөрес, авылларда әле телебез күпмедер сакланып килә. Авылларда инде бу очракта бүгенге очрашуга кагылышлы булышларның берсе гыйбарәт безгә бигрәк тә район үзәлекләрендә бара торган телне югалту процессы ул бик агрессив рәвештә бара, чөнки Казанга, Чаллыга иярергә тырышалар безнең район үзәкләре. Менә безгә бик күп көчне куярга кирәк сезнең белән район җитәкчеләре белән берлектә. Бу барлык идарә структураларына кагыла торган хезмәт, бу бурыч безгә район үзәкләрендә эшне кайнатырга кирәк бик бу мәсьәләдә. Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгының милли мәгариф идарәсе башлыгы Лилия Әхмәтҗанова туган телләрне өйрәнүдә яңартылган стандартлар турында аңлатты. Татар теле Татарстанда дәүләт теле. Шул нисбәттән татар милләтеннән булмаган укучылар туган тел өйрәнгәндә татар теле һәм әдәбиятны сайлый. Гаризалар әти-әниләр тарафыннан 1нче сыйныфка кергәндә языла һәм ул 4 ел гамәлдә булса, соңыннан исә 5нче сыйныфка барганда шулай ук гариза языла. Лилия Әхмәтҗанова коры саннар артыннан куарга түгел, эшнең сыйфатына игътибарны арттырырга кушты. Бигрәк тә тәрбия эшенә. Тәрбия сыйныфларының исеме җисеменә туры килеп торырга тиеш. Һәм иң мөһиме, тәрбия эше милли үзаң булдырудан башлана. Безнең максат әнә шул милли үзаңны балаларга яшьтән үк сеңдереп үстерү. Азилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары, Балтач районы. Кичә 11нче сыйныф укучылары рус теленнән бердәм дәүләт имтиханын тапшырды. Бу югары уку йортларына керү өчен мәҗбүри фәннәрнең берсе. Быел имтиханны берничә көн дәвамында тапшыралар. Татарстанда барлыгы 15 меңнән артык кеше гариза биргән. Имтиханга кадәр берничә сәгать бар. Урамда инде чират төзелгән. Укучылар телефонга карап, лекцияләрне кабатлый. Аудиториягә кесә телефоннары белән керү тыелган. Бары тик үз белемнәренә генә таянырга мөмкин. İmtihanı tapşırу elbette ol dulkınlandıra, elbette ol burşu indi. Burşulmasına gerek. Bilgende birine bola problemi yok. En mühimi, şpargalka degen evlerlerini kişilerde küp aktarına başlasan, yan kişiye mında kirsen, yana karansan, sileşsen, seni küp taşıgarga mümkünler. Ondan sonra bütün ne yok taşıgasın. Rus teленнән имтихан укучылар өчен тормышта беренче җитди сынау. 9нчы сыйныфта пандемия сәбәпле имтиханнарны тапшырмаганнар иде. Аудиторияләрдә камералар тора, имтиханнарны җәмәгать күзәтүчеләре күзәтә. Быел Татарстанда алар 3000-гә якын. В реальном времени все наблюдаем, можем открыть, увеличить, посмотреть любой кабинет. Вот тут написан номер. Республикада рус теленнән имтиханны 12 меңгә якын укучы тапшырды. Бүген дә имтиханнар башка фәннән дәвам итә. Укучыларга республика мәгариф һәм фән министры уңышлар теләп мөрәҗәгать итте. Имтиханнарны тапшыру үзенчәлекләре белән таныштырды. Сегодня просто сконцентрироваться и сдать экзамен по русскому языку. 24 балла порог, целый год вас готовили. Biz әзербез, менә бүген 94 пункт, шуның 83-е безнең мәктәпләрдә, 11-е өйдә. Аннан соң ГВ дип әйтәбез инде авыру, яисә инвалид, яисә анда башка мөмкинлекләре булмаган балалар бирәләр. Андый балалар бүген 342.
Имтиханнарда контроль көчле, укучыларга үй шартларында белемнәрен тикшерү мөмкинлеге дә бирелгән. Беренче имтиханда минималь балл җыя алмаучыларга кабат бер айдан соң имтиханнарны тапшыру мөмкинлеге бирелә. Фәнис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Ахматов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Әлмәттә талантлар фестивале гала концерт белән тәмамланды. Ел сайын аны Татнефть идарәсенең профсоюз оешмасы үткәрә. Фестивальнең беренче көнендә үк жюри вокал, хореография, шигырьләрне яттан сөйләү, башка төрле жанрларда 400-дән артык катнашучының чыгышларын бәяләде. Быел яңа номинация визитканы тәкъдим итүдә бар. Биредә үз предприятиеләренә багышлаган җыр номерларыннан алып, күңеллеләр һәм тапкырлар репризларына кадәр бар иде. Эстрада проектының географиясе дә киң булды. Түбән Камадагы каучук җитештерү заводы вәкилләре талантлар фестиваленең гран-при бүләгенә ия булды. Аларга күчмә кубок тапшырылды. Казан дәүләт аграр университетының бер гасырлык юбилеена багышланган милли көрәш турниры узды. Ярышларда республиканың университетлар, институтлар һәм аграр көллиятләреннән 20 команда катнашты. 90-нан артык көрәшче төрле авырлык категорияләрендә көч сынашты. Ярышларны яшьтәшләреннән тыш әлеге спорт төре ветераннары да бик теләп күзәтте. Алар билгеләп үткәнчә, хәзерге чорда аграр университет Татарстанда милли спорт төрләрен саклап калу буенча лидерлар арасында. Мондагы мәктәп безнең бик көчле, һәм хәзер дә шулай дәвам итә. Инде менә бүгенге турнирның максаты шушы көрәшне яңадан үстереп, чөнки авыл җирлегендә безнең бит инвесторлар күбесе авылдан чыккан егетләр, алар менә шушында көрәшнең нечкәлекләрен тагын да өйрәнеп, электән безнең батырларыбыз бөтен республикага билгеле, менә шушы традицияны дәвам итеп, без киләчәктә бу турнирны инде республиканың көрәш ярышларының календарына кертеп, ул безнең традицион алга таба да үсәчәк дип уйлыйм. Россия Үзәк банкы Зөя шәһәр утрауы рәсеме төшерелгән истәлекле тәңкәне чыгарды. Бердән-бер нөсхәдә утрау шәһәрчекнең сурәте. Аны тантаналы рәвештә Зөянең үзендә тәкъдим иттеләр. Алтын һәм көмештән ясалган әйберләр, республиканың төп архитектура һәйкәлләре сурәтләнгән корылмалар Татарстан истәлекле тәңкәләрдә дигән күргәзмә күрсәтелә. Зуратылган фоторәсемнәрдәге тәңкәләрдә борынгы Болгар шәһәре, Кремль, Казан дәүләт университеты биналары. В 2020 году Банк России выпустил 2020 елда Россия банкы Казан Кремле фондына Татарстан Республикасы гербы, милли киемнәрдә биюче парны сурәтләгән тәңкә чыгарды. Танылган пейзажлар арасында Зөя шәһәр утрауы сурәте дә бар. Яңа тәңкәне республиканың милли банкы тәкъдим итте. На ней изображены уникальные памятники. Анда Зөянең уникаль архитектура һәйкәлләре сурәтләнгән. Сез рәссамнар, модельерлар иҗат иткән картинаның барлык детальләрен карый аласыз. Идеаль изоляцияланган өслектә Зөянең рельефы сурәтләре, өстә тәрәзәләр, ныгытма һәм алтын төсенә буялган тарихи герб күренә. Ул зәвыклы, матур итеп ясалган. Изготовлена она из серебра. Тәңкә көмештән ясалган, аның номиналы 25 сум. Барлык истәлекле тәңкәләр Россия банкы тарафыннан чыгарылган. Алар законлы түләү чарасы булып тора. Тәңкәләр фотосурәтләрен Зөя утрау шәһәре территориясендә урнашкан сәнгать галереясы күргәзмәләр залында күрергә мөмкин. Күргәзмә 9 июньгә кадәр дәвам итә. Алия Галиуллина, Диана Дасаева, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Казанның ЮХИДИ хезмәткәрләре 200-дән артык административ хокук бозу очрагын теркәгән. Узган атна ахырында алар куркынычсызлык кайышы дигән профилактик рейд уздырдылар. Башка юлларында 3 көн дәвамында кизү тордылар. 259 беркетмә төзелгән. Шуларның 193-ы куркынычсызлык кайышларын куллану кагыйдәләрен, тагын 66-сы юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузган өчен. Транспорт куркынычсызлыгы үзәкләре тикшерүләре буенча кайышларны куллану машина йөртүче һәм алгы утырыш пассажиры өчен аварияләрдә һәлак булу яки имгәне ихтималын күпкә киметә. Сәламәт тәндә сәламәт акыл. Казанда пенсионерлар арасында 12-нче республика спартакиадасы финалы булып узды. Быел ул бөек җиңү көненә багышланды. Ярышлар өлкән буын проекты буенча үткәрелде. Казанга бөтен республикадан 20-дән артык команда, район ярышлары җиңүчеләре җыелды. Финалга 2000-дән артык кеше чыкты. Исегезгә төшерәбез, спартакиада Татарстанда 12-нче тапкыр үткәрелде. Программада дартс, өстәл теннисы, җиңел атлетика, йөзү, пуля белән ату. Катнашучылар сүзләренә караганда, спартакиаданың төп принцибы югары казанышларга ирешү түгел, иң мөһиме анда катнашу.
Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Татарстанда күмәк иммунитет 41%-ка кадәр кимегән. Бу хакта республикада санитар-эпидемиологик хәл буенча матбугат конференциясендә хәбәр иттеләр. Авырулар санының артуына юл куймас өчен белгечләр халыкка ревакцинация үтәргә киңәш итә. Нас миновало, получается, может, отчасти еще и здоровый образ жизни защитил. Вакцина булышкан. Резидә Насырова бір ел элек ковидтан прививка ясаткан. Хәзер кабат ясатырга җыена. Ял итү өчен дә мөмкинлек барлыкка килә. Все-таки нужна вакцина, она защищала и в советские времена, и в нынешнее время. Вакцина ясатырга кирәк дип саныйм. Ул совет чорында да, хәзер дә популяр булырга тиеш. Без әле чит илгә барырга да планлаштырабыз. Сертификатлар таләп итәләр. 7-нче хастахана каршындагы вакцинация пункты. Ул тәүлек буена эшли. Процедура күп вакытны алмый. Башта анкета тутырыла, аннары терапевт карый, шуннан соң прививка ясала. Люди в меньшем количестве приходят на прививки. Хәзер аз санда прививка ясатырга киләләр. Күрәсең, күпләр бер тапкыр вакцина кертү җитә дип уйлыйлар. Алдагы елларда кешеләр прививка ясатырга актив йөрде. Бер сменага гына да 120-дән алып 160-ка кадәр кешегә прививка ясый идек. Халыкның мондый пассивлыгы табибларны борчуга сала. Миллионнан артык татарстанлы кабат вакцинация узмаган. Республикада коронавирустан коллектив иммунитет 41%-ка кадәр кимегән. Более чем. Ноябрь аена кадәр прививка ясаган кешеләрнең ковид белән авыру куркынычы зур. Ярты ел эчендә коронавирустан 1 500 000 артык кеше вакцинаштырылган. Шуларның 310 000 генә ковид вакцинация узган. 1 200 000 якыны кабат прививка ясатмаган. Бу авырулар санының артуы һәм авыруны авыр формада күчерү мөмкинлеге күзегеннән караганда бик тә борчулы хәл. Табибларны өлкәннәрне вакцинацияләү мәсьәләсе нык борчый. Алар вирусны авыррак кичерә. Кызыл зоналар реанимация бүлекләренең 60%-тан артыгын яшь пациентлар тәшкил итә. Хәзергә республикада коронавирус белән хәл тотрыклы. Әмма көз көне үк авыручылар саны кискен артырга мөмкин. Ания Гыйбадуллина, Фируза Насырова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Казандагы Талантлар университетында Сириус J үз проектыңны башла проектының финалы узды. Анда бөтен республикадан 54 проект тәкъдим ителде. 36 команда финалда чыгыш ясады. Алар төрле форматларда үз кейсларын жюри әгъзаларына күрсәттеләр. Соңгы көнне үз стартапларының әкият формасындагы идеясын рәсмиләштерергә туры килде. Бу тема һәркемгә дә аңлаешлы булсын өчен кирәк иде. Талантлар темасын дәвам итәбез. Казанда «Мин барысында беләм» дип исемләнгән уникаль балалар программасы төшерелде. Аның максаты дөньяның төрле илләр халыкларының гореф-гадәтләре белән таныштыру. Шеф аш-су остасы җитәкчелегендә эш-пешмак пешерделәр, бергәләп җырладылар, биеделәр. Моннан тыш проектта катнашучыларның үзләрен телевидениедә алып баручылар ролендә сынап карау мөмкинлеге дә бар иде. Бөтен Россия илкүләм проекты кысаларында тапшыруның пилот чыгарылышы Сочида төшерелгән. Татарстан ветераннары җәмәгать оешмасы төзелүгә 35 ел тулды. Менә 10 ел инде оешманы Хәбир Газиз улы Иштирәков җитәкли. Ветераннар һәр җирдә үрнәк башлап йөриләр. Һәвәскәр башкаручыларның балкыш фестивале, һөнәрчеләрнең оста куллар күргәзмәләре, башка күп кенә чаралар өлкәннәрнең яшәешен тагын да ямьли, гомерләрен озайта. Татарстан радиосының турыдан-туры эфиры ветераннар оешмасының күркәм эшләренә багышланды. Хәбир Иштирәков барысын да тәфсилләп сөйләде, тыңлаучыларны кызыксындырган сорауларга җавап бирде. Студия кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәбир Газизович, хәерле иртә. Хәерле иртәләр. Өлкәннәр арасында популяр булган балкыш фестивале кайчан, ничек башланып китте? Арча районында булырга туры килде. Бер мероприятиедә, юбилейда. И шунда сәхнәдә бер пенсияда булган әби дип әйтим инде, безнең матур гына исем бар әби. Атама матур итеп бер иске генә бер татар җырын җырлады, халык җырын җырлады. Шунда мин тирән уйга чумдым. Карамадым, нинди моңлы халык безнең. Шушы яшьтә, шушы тавыш белән сәхнәдә шагында чыгыш ясый. Ничек инде бу нәрсәне кулланырга була? Шуннан соң менә шушы баштагы уйлар, безнең баштагы уйларыбыз әйеме, ул Ondan sonra ben filarmoniyada bulundum. Onun direktörü bilen Kadim Nazıroğlu bilen kengәшләштек тә фестиваль оештырырга булдык. Һөнәр осталары күргәзмәләрен оештырырга кемнәр булыша? Кемдер рәсем ясый, кемдер тегә, кемдер шигә, кемдер агач эшләрен эшләй, кемдер анда тимер эшләрен эшли. Менә пандемия елы башлангачтан
Biz 20 елдың мартында өзіміздің WhatsApp'та аштық творчество ветеранов. Ветеринар сәнәгате дип дөрес була инде ул. Әйеме башлап җибәрдек шушы. Андагы бер генә көнгә дә аның туталганы юк. Анда юк кына вакыт içinde 1000-гә якын фотография килде белән үзләренең кул эшләре белән. Һәм менә шушы без грант проекты эшләдек. Безнең министрлык комитеты буенча грант конкурс уздырган иде, шуны оттык. Һәм шуның нигезендә безне быелгы елда январь аенда алып, февраль-март айларында конкурс оештырдык. Яшь буынны тәрбияләүдә оешма вәкилләре ничек катнаша? Безнең урыннарда бигрәк тә лекторский групплар бар. Анда сугыш ветераннары бик көчле эшлиләр иде. Хәзер үзегез беләсез, кызганычка каршы алар әзәя дә и хәлләре дә йомшара. Әмма ләкин тыл ветераннары бар әле бездән, сугышчы балалар бар әле бездән, Әфганда катнашкан сугышкан кешеләр бар. Әйеме башка өлкәдә, башка өлкәдә булган ветераннар бар. Менә шуларның ярдәме белән ул группалар безнең эшләр мәктәпләрдә. Ул Вахитов районында бик каты яхшы эшли. Алабугада бик матур эшләп киләләр. Буа районында бик матур эшләр һәм башка районнарда. Алар классларга чыгалар. Балалар белән очрашалар. Алар белән аралашалар балалар белән. Ул зур тәрбия бер чара булып, тәрбияви бер чара булып тора. Татарстан ветераны газетасы нинди темаларны яктырта? Безнең ул Татарстан ветераны һәм русча ветеран Татарстан дип аталган ул как вкладыш булып баралар безнең республика Татарстан һәм Батам Татарстан газеталарына вклад булып баралар. 12 елдан чыгара башладык. Президент ярдәмендә 2 ел дәверендә, 3 ел дәверендә без аны спонсорлар ярдәм белән чыгара идек. Анда да Рөстәм Миргалиев Миниханов булышты. Әмма ләкин халык тарафыннан бу мохтаҗлык арткачтын, әйеме бу бик үзенең газетларның кирәклеген аңлагачтын, ул президентыбыз тарафыннан, хөкүмәт тарафыннан ул бюджетка күчерелде. Без хат язмыйбыз. Ел сайын хат яза идек газет чыгарырга ярдәм итегез әле дип. Хәзер юк. Хәзер автоматом ул республика бюджетына кирип бара. Ул айга бер тапкыр чыга. Анда бик матур истәлекләр язылалар әйме, вакыйгалар язылалар, кешеләр турында анда информация бирелә. Ул бик кирәк һәм киләчәктә аның киләчәге зур. Җәйге чорда нинди чараларны планлаштырасыз? Сәламәт яшәү рәвеше темасына багышланган безнең түгәрәк өстәл узачак. Гидуф. Мин әле кичәйтәм, исем белән. Безнең өлкәннәр шулайрак истә калдырылар. Инде июнь айының ахырында Петраш районында безнең хезмәткә тәрбия буенча, духовно-нравственный әхлакый тәрбияләү буенча, патриотик тәрбияләү буенча пленум узачак. Выездной пленум ул урынга чыгып уздырылачак анда 20ләп район катна, 25ләп район катнашачаганда һәм безнең әле алда юбилей конференциясы бар. Быел безнең оешмабызга 35 ел булды. 21 мартта һәм безнең инде быел октябрь ахырында шул чараны уздырырга теләгебез бар. Һәм безнең алда әле тагын бик күп башка проектлар өстендә эшлибез. Районнарга чыгасылар, башка өлкәләр буенча чыгасыларыбыз бар безнең әйеме. Кешеләр белән очрашуларыбыз бар әле безнең. Хабир Газизович, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Татарстан ветераннары җәмәгате оешмасы җитәкчесе Хабир Иштираков белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.